Алар күбесе шул хәбәскәр җырчылар инде, махсус белемнәре булмаган. Алар күбрәк инде шул менә башта ярминкәләрдә җырлап йөреп халык арасында танылган инде. Әлбәттә трактир кебек җирләрдә җырлаучылар да булгандыр инде. Әйтеп үткәнчә менә Камил Мутугый бит инде ул бигрәк тә билгеле исем инде. Аны без теге Габдулла Тукайның мөгаллиме буларак та беләбез, чөнки ул Уральскида үскән, Мутугулла мулла гаиләсендә һәм Мутугыя мәдрәсәсендә мөгаллим булып эшләгән. Каирда Әл-Асхарда укуын әйтеп үттем бит инде, ул теге җәдиди барыбер мәдрәсә, университетда дип әйтәләр кайсылар, һәм ул шуннан ничектер менә яңа карашы булып кайта. Каирдан европалашкан, бер яктан карасаң Каирдан кайткан, икенче яктан ничектер барыбер башкачарак менә европалашып бераз инде кайткан менә шу Камил Мутугый. Һәм ул менә әдәби музыкаль кичәләр дә чыгыш ясый, аерым концертлар да үткәрә, һәм менә бу граммофоннар, пластинкалар чыгару аның шушы эшенең дәвамы дип карарга була инде. Коръән уку белән дә бик кызыклы инде, чөнки ул Коръән да укып, үзенең тамашачыларын җәлеп иткән инде. Коръән укылган җирдә бит инде барыбер җырлары да әдәплерәк булырга тиеш бит инде. Çaptıra atlarını kuşer sokalatta tarsalar. Kişidi şatlık bilen oran çaçıp ay yaltırı. İskan akıran jil bilen yaprak ağaçlar kaldırı. Her taraftan oy miňa dik allani jarly oky. Närseden der göz elengen hem tamam baskan ýoky. Her zaman açsam gözem ber törli yap yatkar görem. Ah bun indi ayrılı ömrümde bir tapkar görem. Bir savaş kildi kulağıma yankaradı bir zaman. Sar şeker gittik kazanğa aldımız da biz kazan. В начале 20 века некоторые отмечали, что татарский городской язык, например, образовался, или татарская городская песня шахарки, аулки, шахарки. То есть татарские городские песни записывались на этих граммофонных пластинках. И в каком году граммофонные пластинки? В начале 20 века. Они, конечно, появились в конце 19 века, но среди татар первые записи — это начало 20 века. Это приезжали представители английской компании «Граммофон», французской компании «Пате», и они записывали этих самодеятельных певцов. Я знаю, в Ютубе есть даже фильм у нас, наш ансамбль снялся, использовали фонограмму 1915 года. В немецком плену татары организовали небольшой ансамбль, хор пели, и житель села Каргалы Благоварского района, кстати, там, где родился Амирхан Еники, вот он исполняет песню, и голос реальный, то есть наше музыкальное творчество на записи существует точно физически, мы можем послушать и посмотреть 99 лет этой записи уже. Ну, более того, я могу сказать, что не только эта песня, а вообще более ранние записи сохранились и сегодня. В частности, они доступны всем нам в сети интернет. Это на сайте библиотеки, Национальной библиотеки Франции. Они оцифрованы, и они выложили на своем сайте. Это сайт Галлика, это онлайн-версия этой библиотеки. В моей книге как раз есть приложение, как раз список 26 песен. Тут не только песни, и инструментальные записи. Есть, например, голос можно услышать Габдуллы Кариева, как он юмореску рассказывает. Запрос, какое слово надо записать, уважаемые зрители, молодые, вы можете сегодня же через интернет пробить и послушать 26 татарских песен, записанных век назад.
Һәм шулай ук Оренбург губернасынан чыккан Мирфайза Бабажановны әйтеп үтәргә була. Ул заманына күрә популяр җырчы була. Ул чыгышы белән Троицк шәһәреннән һәм шунда тора. Һәм ул заманга күрә яңа музыкаль инструмент булган бит инде, гармонда оста уйнаган. 19-20 гасыр теге шатында бу әле яңаша бик модный музыка коралы була инде. Ул Троицк шәһәрендә менә шушы кеше кымызхана тота һәм шунда инде килгән кунакларны гармон уйнап, җыр җырлап та җиктер җәлеп иткән һәм Мәкәрҗә ярмаркасында да чыгыш ясаган дигән мәгълүматлар бар. Һәм ул да менә шулай граммофон пластинкаларын яздырып калдырган. Аның тавышы инде бик үзенчәлекле, менә хатын-кыз тавышына да охшаганрак кебек, инде фальцет дип әйтәләр инде. Һәм гомумән менә шушы чорга ничектер хас инде менә шушындый тавышлы җырчылар, Хөсәен Юсупов дигән менә мәсәлән җырчының язмалары күп. Нишләп алай шулай җырлаганнардан сын әйтә алмыйм инде. Record. Конечно, надо сказать, что вот эстетика начала 20 века, она немножко другая. То есть там для мужчин было характерно, они пели очень высоким голосом. Да. То есть очень отличался в этом смысле Камиль Мутуги. Он пел вот, ну, для нашего понимания с таким естественным голосом, более низкие тона. Хусаин Юсупов очень был, ну, судя по записям, популярным певцом. Ondan soң инде менә Хөсәен Юсуповны искә алдык, хатын-кыз башкаручыларга тукталасы килә. Чөнки бу елларда әле барыбер хатын-кызларыбыз әлбәттә тыйнаграк булган, һәм инде монда дин йогынтысы да икенче яктан караганда пластинкалар чыккан алар башкаруында. Татарча пластинкалар. Менә бу фактка комментарий биреп үтсәгез иде. Кемнәрнең исемнәре бар? Исемнәре бар. Мариям Искандарова, әлбәттә, бик билгеле һәм исем һәм популяр җырчы була. Ул шул заманда аның турында Габдулла Тукай да менә язмасында курга була инде. Ул аның концертында була, мәсәлән, Әстерханда. Ул мен концерт биргән җырчы була инде. Сахиб Җамал Гызатуллина Волжская да әйтеп үтә, менә шушы ханым белән таныш булу турында. Ул Мәкәрҗә ярмаркасында аны очрата инде. Әлбәттә, аларның язмаларында төрлечә карашлар бар, ничектер хушсынмаганнарын да кай вакытта белдерәләр инде, чөнки ул бераз вульгар дип күрсәтәләр аны. Әмма барыбер халык йөри концертларына һәм менә шушы граммофон пластинкаларда шушы эшнең дәвамы була. Бу җырчының Мариям Искандарова. Ул үзе чыгышы белән Касим шәһәрендә туган.
бәлки берәр төрле махсус белеме дә булгандыр анда барыбер, бәлки рус мәктәбендә укыган ханым булгандыр инде. Касим шәһәре бит инде барыбер руслар белән алар тыгыз бәйләнештә яшәгәннәр андагы татарлар. Һәм шуңа күрә ахырсы менә ул ничектер менә шу яңа күренешләргә ачыграк ханым булып инде барыбер җырлап гастрольләр белән йөргән һәм аның үзенең бары тыңлаучысы, тамашачысы булган. Basti Record. Моннан башка инде Махмуза Булатова, Нафиса Позднякова һәм Хадиша Гамбитскаяның кебек исемнәр очрый, башкалары инде алар исемсез генә. Женский дуэт, женский хор дип куелган язмалар да бар. Төрле фаразлар бар. Менә шушы чорда бит инде сез әйткәнчә туташларның сәхнәгә чыгуында бит инде җырлавында күпчелек халык килешмәгән эш дип санаган һәм шуңа күрә бәлки исемнәрен яшергәннәрдер. Башка төрле фаразларын бәлки менә шушы җырчы кызлар инде күңел ачу йортларын, ягъни фәхишханәләр белән бәйле булганнардыр. Теге тәрбиясез урыннарда эшләгәннәрдер дигән фикерләр укырга була инде. Чөнки менә аларның язмаларда инде җырлау манераларын ничектер шәрелдәп җырлау вульгарлык та бар һәм бу безнең теге гадәти менә татар халкына хас түгел кебек күренә инде. Бу инде әлбәттә шәһәр мәдәниятенең менә ничектер менә ямьсез йогынтысы булган инде менә татар кызларына, татар халкына.